Qozанның декабристлар урамындағы салон ателье. Берде алма төшерлектә орын юк. Әтиәниләр балаларын ияртеп мәктәп формасы алырга килгән. Руфина Галимованың улы быел 1нче сыйныфка бара. Biz әле беренче тапкыр баргач бәяләрне белмибез, шуңа күрә чыгымнар күп көтеләле. Менә әле форманы сорамаган бөтенләй дә күпме чыгар. Бу ательедә малайлар өчен мәктәп формасының бәясе 4600 сум тора. Узган ел 4000 генә булган, 600 сумга кыйммәтрәк. Кызларның сарафаннары белән дә шул ук хәл. Тегүчләр үзләре бәянең артуын шимал кыйммәтләнү һәм логистика мәсьәләләре белән бәйли. Шулай ук доллар курсының уйнавы да йогынты ясамый калмаган. Все-таки 20 лет, наверное, дают о себе знать, справляемся. Бу базарда 20 ел эшләү үзен сиздерә, әлеге кыенлыклар килеп чыкканчы ук тукымага заказны алдан биреп куйдык. Элегрәк материал кайтарту өчен 2 ай вакыт кирәк булса, хәзер 5-кә җитә. Бу формаларны сатып бетерү белән үк киләсе елга әзерләнә башлаячакбыз. Без хәзер Төркия белән эшлибез. Монсы мәктәп формалары сатыла торган ярминкә. Татарстандагы фабрикада теккәннәр. 6нчы класска җыенучы Самирага ел сайын моннан форма алалар. Сабирҗановлар бер баланы мәктәпкә җыю 15 меңнән дә ким булмас дип уйлый. 2 бала булса 30га ук җитәчәк. Монысы 3, монысы 2, монысы 5. Ну бер 10га төшә инде, конечно. Бер 10га төшә. Әле туфламаган, әле туфлаласы бар. Әле констоварлар бар. Ансы да бар. Әле сумкасында аласы бар аның. Яра самый главный яхшы укысыннар инде. Бу фабрикада да тукыманы алдан запас белән алып куйган булалар. Шуңа кыенлыклар әлегә юк диләр. Әмма бәя арткан. К сожалению, небольшое изменение произошло. Это буквально 100-120. Бәяләр күп дигәндә 150 сумга артты. Малайлар өчен костюм 5300 сум тора. Узган ел ул 5150 сум иде. Кызларның сарафаннарына бәя үзгәрмәде. 1800 сум. Мәктәпкә канцелярия товарларыннан башка да әзерләнеп булмый. Сатучылар әйтүенчә, биредә дә бәяләр тотрыксыз, әйтик, каләмнәрнең иң гадиләре 10 сумнан 15 сумга кадәр, дәфтәрләр исә 8 сумнан башлана. Аларның бәяләре узган елда шулай булган. Әмма дәфтәр тышлыкларына бәя быел ни өчендер күтәрелгән, әйтик, узган ел бер дәфтәр тышы 3 сум, 50 тиен булса, быел алар 6 сум тора. Моннан тыш гади пеналарга бәя 80 сумга артты диләр кибеттә. Альбом, помала һәм буяулар узган елга дәрәҗәдә калган. Азракина артты, да, ну без все равно как-то хакларны бик күтәрмибез. Безнең магазин ул рассчитан кешеләргә кемдә күп бала. Төрле өйрәнүләр уздыра торган чек индекс ресурсы баланы мәктәпкә әзерләүнең уртача бәясе ничә сумга төшәчәген исәпләп чыгарган. 2021 ел белән чагыштырганда канцелярия товарлары 12% артып 784 сумны тәшкил итә. Көндәлек 46% артып 163 сум тора. Мәктәп формалары 8% арткан. Гомумән алганда быел баланы мәктәпкә әзерләү 13300 сумга төшә ди бу ресурс. Узган ел белән чагыштырганда чыгымнар 15% арткан. Бәянең күтәрелүен Казан урамнарында балаларын ияртеп, мәктәпкә әзерләнеп йөрүче әниләр дә сизгән. Разница есть. Узган елларда җиңелрәк иде, формага да, кирәк яракларга да бәя артты. На форму цены поднялись, на констовары все цены поднялись очень сильно. На него костюм почти 8000 вышел. Плюс Алулыма костюм һәм 2 пар аяк киеме 16 мең булды. Кичкенәсенеке 9 меңгә чыкты. Әле рюкзак аласы бар. Сейчас пойдем за рюкзаком еще. Чыгымнар исемлегенә спорт формасы, чаңгы, чәчәк бәйләмендә өстисе бар бит әле. Бу очракта баланы мәктәпкә әзерләү 20 мең сумнан да ким булмаячак дип белгечләр. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.